Герой исемен йөртүче урамнар мөстимебездә шактый Петр Днепров, Салих Бакиев, Илдар Маннанов, Химазетдин Ваҗетдинов, сугышта катнашкан фронтовик Мидхәт Фәтхуллин, Рәис Хәбибуллин. Бу урамда гомер итүчеләр герой исемен йөртүче урамда яшәүләре белән горурлануын белдерә. Мин үзем дә 3 дан ордены кавалеры, Бөек Ватан сугышы ветераны Бадык Салихов урамында яшим. Безнең янәшәбездә генә батырлар бар билгеле, ләкин еллар үткән сайын шул габга дигән кешеләрнең батырлыгын хәтта яшьтәшләре дә оныта. Инде урамнарга, проспектларга, шундый урыннарга шушы батырларыбызның, якташларыбызның, күренекле якташларыбызның исемнәре бирелгән икән, бу юкка түгел. Бу аларны аша, алар кичергән илебезнең тарихын искә төшерергә. Безнең урамыбыз Бадык Салихов урамын йөртә. Мин шушы урамда яшәвем белән горурланам. Бу исемне җиңүнең 70 еллыгына куйганнар. Шушы герой яшәгән урамда яшәгәнемә бик сөенәм. Мөстимебезнең матурлыгына сөенәм. Барысы өчен дә, бер төнес өчен дә сөенәм. Пенсияләребез килеп торсын, дөньяларыбыз имен булсын. Барыбызга да саулык, сәламәтлек, хәерле, бәрәкәтле гомерләр насыйп итсен. Яшь буынга мәктәпләрдә бу турда класс җитәкчеләр тарафыннан сөйләнеп киленә, сыйныф сәгатьләр үткәрелә һәм без инде ул геройларыбызны балалар белергә тиеш дип саныйбыз. Бу безнең тарихыбыз һәм бу бик мөһим. Герой исемен йөрткән урамнар иркен һәм тыныч урамнар рәтендә. Урам үзе дә, аның атамасы да бик ошый ди райондашыбыз Камилә. Герой исемен йөрткән урамнар күргән яшь буыннар күреп шуларның кадерләрмесен. Мин Бадык Салихов урамында яшәвем белән бик горурланам. Мөслимдә Геройлар Совет Союзы исемен йөрткән 3 урам бар. Шуларның берсе безнең урам. Мин бу урамда яшәвем белән бик горурланам. Яшь буын һәрбер геройның тарихын белсә бик әйбәт булыр. Кемнеңдер исемен генә түгел, нәрсәдер өчен генә түгел, тиңдәшсез хезмәте, батырлыгы өчен ул исемнәр бирелгән. Һәм ул исемнәр гади белдерү генә булырга тиеш түгел, ул халкыбызның күңелендә, йөрәгендә яшәргә тиеш. Урам исемнәре геройлар хөрмәтенә кушылган. Урамга кеше исемен кушу, аның исемен мәңгеләштерү дигән сүз. Исем биргәндә әлеге шәхесләрнең безнең район белән бәйле булулары да исәпкә алынган. Илдар Маннанов Бүләк авылыннан, Бадык Салихов Дусай, Петр Днепров Рушуган авылыннан, Химазетдин Ваҗетдинов Исәнсев авылы егете. Яңа төзелгән урамнарга фронтовикларыбыз исеме бирелсә, отышлы булыр иде. Үсеп килүче яшь буын илебезнең батыр улларын онытырга тиеш түгел. Районыбызда Бөек Ватан сугышы ветераннары да әз түгел, ләкин аларның сафы ел да сирәгәя бара. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан берәр урамга ветеран исеме бирелсә, геройларыбыз исеме райондашларыбыз күңеленә мәңгелеккә кереп калыр иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.